Алдагы кытлау хатын без Пенза өлкәсе Сосновобор районының Индырка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең гаҗәеп, олы 70 яшьлек юбилеен милләттәшебез Акчурина Сәгадәт Низам кызы каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Зәки абый. Каримовлар гаиләсе, кызы Рәйсә, тормыш иптәше Рәшид, Акчуриннар гаиләсе, улы Ренат, тормыш иптәше Ольга, улы Рафаэль, тормыш иптәше Хава, Яналиевлар гаиләсе, аны Галия, тормыш иптәше Рәшид, оныклары Кәмилә, Ислам, оныкчалары Дания һәм Аделия кытлылар. Нәкъ 70 ел элек 1950 елның 20 майында Ульяновск өлкәсенең Николаевка районы Николино станциясендә безнең газиз кешебез дөньяга туа. Газизыбыз хезмәт сөючән һәм тату гаиләдә үскән. Ул үзен бәхетле кешеләрдән саный, чөнки бу дөньяда аның 3 апасы һәм 2 абыйсы бар. Үскәндә ул үзенең тырыш булуын күрсәтә ала. Яхшы укуы һәм спорт тормышында активлык күрсәтүе өчен аны һәр вакыт староста итеп билгелиләр һәм бик күп грамоталарга ия була ул. Башлап мәктәп, аннары училищены тәмамлаганнан соң практикага Пенза өлкәсенең Сосновоборск бистәсенә, сукно фабрикасына юллама буенча эшкә бара. Анда электрик булып эшләгән яшь җегетне очрата. Араларында барлыкка килгән изге хисләр аркасында тиздән алар әйләнешәләр. Хәтта якыныбызга 18 яшьтә тулмаган була ул чак. Шуннан юбиляршыбыз Пенза өлкәсенең Индырка авылына күчеп килә. Гомер буе лимонад цехында эшли. Гади практикантка булып башлап, цех мөдире булып хезмәт юлын тәмамлый. Хезмәттәге уңышлары өчен 2нче дәрәҗәле хезмәт даны медале. Шулай ук бу тормышта ана батырлыгы медале белән бүләкләнгән. Әле узган ел гына безнең газиз кешеләребез алтын туйларын билгеләп үттеләр. Тату гомер итү вакытында 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Кызлары Рәйсә, уллары Ренат һәм Рафаэль бар. Балаларга карата мәхәббәтне кызлары Рәйсәгә нык сеңдергәннәр. Ул 30 елга якын укытучы булып эшләп килә. Йомшак холкым һәм сабырлык та миңа әниемнән күчкәндер дип уйлыйм. Хезмәт сөючәнлек һәм кешеләргә ярдәм итү теләге белән без алардан уллары бүләкләндек. Олы уллары Ренат һәм килене Ольга икмәк пешереп, бөтен районны тәэмин итеп, бүгенге көндә хлебопекарня ияләре булып торалар. Кеше улы Рафаэль хатыны Хава белән 1 минутта уйлап тормыйча, тормышларын әти-әниләренә багышларга карар кылганнар. Алар әти-әниләренең картлык көннәрендә нык таягышлары, олы ышанычлары булып яшиләр. Әниебез, оныклары Алия, Кәмилә һәм Исламга аеруча наз белән карый. Кайчандыр аның яшьлегендә чәчәк үстерү зур мавыгы булган. Аның бакчасында иң сирәк һәм матур чәчәкләр авыл бизәге булып үскән. Бүген аның тормышының бизәге, зур куанышы булып, оныклары картлыгын ямьләндерә. Оныкчалары Дания һәм Аделия әбинең пешекче булу сәләтен күптән бәяләделәр. Алар әйтүенчә, бер кемдә дәү әниләре сыман пироглар пешерә алмый һәм кухняда тәмле ашлар булдыра алмыйлар. Кадерле тормыш иптәшем, әниебез, дәү әниебез, син безнең өчен дөньяда иң кадерле кеше. Син безгә гомер бирдең. Нәкъ менә син безне хәзерге вакытта булган кешеләр итеп яшәргә өйрәттең һәм үз үрнәгеңдә чын хатын-кыз булу, чын кеше булу икәнлеген күрсәтә алдың. Юбилеең белән ихластан котлыйбыз. Синең тормыш юлдашың, газиз әткәебез, яраткан бабакаебыз да гомере буе янәшәңдә терәк булды. Шуңадыр да син балаларны лаеклы килеш тәрбияләдең. Сәламәт бул. Тормышың һәр мизгеленә куанып, ышаныч һәм өмет татып яшә. Йөрәгең һәр вакыт хыяллар өчен ачык булсын. Бел, без сине барыбызда нык яратабыз. Безгә биреп бар күңел җылыңны исән булсыннар дип үстердең. Ана хакын хаклап тырышабыз, шатлык белән үтсен гомерең. Сагынып кайтабыз канатланып, күрергә дип әниебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Әнкәй, син бит безнең өчен якты кояш, нурлы ай кебек. Бәхет, шатлык, ныклы сәламәтлек, юлдаш булсын сиңа гомерлек.
Без бәхетле, балам дигән сүзне яратып дәшкәнгә әнкәбез. Һәр көнендә куанышлар гына булсак иде дип сөеп әйтәбез. Син булганга күрә генә әнкәй, бу дөньяда барын нур гына. Нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен. Озак яшә, исән бул гына. Булмасам да синең яннарыңда янәшәмдә кебек йөрисең. Һәрбер сүзең һәм киңәшең белән яхшылыклар гына телисең. Син бит якты кояш кебек, мәрхәмәтле, матур күңелле, бар җылыңны, бар назыңны безгә, балаларына бирдең. Бәхет нуры япсын күңелне. Кадерле Сәгадәт апа, киләчәктә дә бала оныкларыгызның кадер-хөрмәтенә теренеп, пар канатлы булып яшәвегезне телибез. Гомерегез бәхетле үтсен, юбилеегыз исә котлы булсын. Çiçekli bunlardan ötem, kиләчәккә атлыйм ашыгым.